Традицион рәвештә быелда Пионерия көне уңайыннан балалар иҗат үзәге учреждениесе хезмәткәрләре оештыруында югары яркәйдәге Дан монументында күркәм чара оештырылды. Бүген рухи әхлакый кыйммәтләр алышынган чорда да пионер оешмалары үз эшчәнлекләрен дәвам итәләр. Районның 5-8 сыйныф укучылары җәмәгать оешмалары хәрәкәтендә. Алар Башкортстан пионеры дигән республика җәмәгать оешмасы составына керә. Алар экология, әхлак, тимурчылар, кечкенәләр турында кайгырту, сәламәт яшәү рәвеше, патриотик тәрбия кебек юнәлешләрдә үз эшчәнлекләрен алып баралар. Оешмалар белән өлкән вожатыйлар җитәкчелек итә. Оешмаларның активлыгын арттыру һәм эшчәнлекләрен камилләштерү максатында районда балалар иҗат үзәге учреждениесе даими рәвештә киңәшмәләр, семинар, практикумнар, мастер-класслар үткәрә. Бәйрәмдә районның барлык мәктәпләреннән 5 сыйныф укучылары, аларның укытучылары, вожатыйлары катнашты. Иң беренче дружиналар төз басып, пионер оешмасының байрагын каршы алды. Һәр дружина өлкән вожатыйга рапорт тапшырды. Старшая пионер-вожатая, наша дружина к проведению торжественного пионерского сбора построена. Наш девиз: ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе. Наша песня. Песня, которая поется, не подведет никого. Солнце сквозь тучи пробьется, солнце сквозь тучи пробьется, солнце сквозь тучи пробьется, если мы верим в него. Бүгенге пионерлар адресына район мәгариф бүлегенең тәрбия эше буенча бүлек начальнигы Рәйсә Хайдарова, район балалар иҗат үзәге учреждениесе директоры Лияна Узаманова җылы сүзләрен, котлауларын җиткерде. Һәр вакыт һәм бар җирдә үрнәк булырга чакырды. Поздравляю всех вас с Днем Пионерии и от души желаю, чтобы в каждом мальчишке и каждой девчонке внутри был смелый и отважный пионер, добрый и трудолюбивый человек. Пусть пионер на долгие годы и на многие поколения остается примером должного поведения и полезной деятельности веселых и дружных ребят. Желаю вам дружеской сплоченности, единства в достижении цели, мира и добра, позитивного настроя и реализации всех планов. Пионер, будь всегда готов к упорному труду, доброму поступку, большой победе. Желаю жить интересно и весело, как пионер. Желаю такой же чудесной, увлекательной, разнообразной, яркой, славной жизни, как у ребят в красных галстуках и пилотках. С Днем Пионерии! С праздником! Күптән түгел илебез бөек җиңүнең 73 еллыгын билгеләп үтте. Бөек ватан сугышы елларында да пионерлар һәр вакыт сафта булды. Фронтовик гаиләләргә ярдәм итте, дары үләннәрне җыйды, госпитальләрдә дежур торды, уңышны җыеп алуда актив катнашты. Шулай итеп, һәркем җиңү өчен үз өлешен кертте. Халкыбызның батырлыгының хөрмәт йөзеннән пионерлар мәңгелек ут янына кәрзин белән чәчәкләр салды. Арабызда булмаган якташларыбызны 1 минут тынлык белән искә алды. Бу көнне районның иң актив кызлары һәм малайлары ант биреп пионерга кабул ителде. Аларга галстукларны өлкән вожатыйлар белән чара кунаклары бәйләде һәм пионерлар дуслык билгесе итеп бергәләп җыр башкарды. Тантаналы өлештән соң укучыларның җырлы биюле чыгышлары чараны тагы да байытып җибәрде. Бу бәйрәм балаларның тормышына бер ям, җылылык кертеп, бердәмлек һәм дуслык хисе уятты. Айгөл Моллаянова, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.